Кеше бу тормышта кем генә булмасын, гади эшчеме ул, әллә зур уңышларга ирешкән профессормы, зур дәрәҗәле министрмы, әллә президентмы, ул үзенең бу ирешкәннәре өчен иң беренче чиратта белем серләренә төшендергән укытучысына бурычлы. Укытучы җәмгыятьтә иң хөрмәткә лаек кеше. Ул кешелекне мәгърифәт дөньясына алып керүче. Сабый бала тормыш ваклыклары арасында югалмасын өчен юл өйрәтеп, хәреф танытучы. Җитәкләп, зур тормыш юлына алып чыгучы кеше дә ул укытучы. Бу сүзләрне йөрәгебезгә иң якын, иң кадерле булган кешеләребезнең берсе, яраткан укытучыбыз һәм сыйныф җитәкчебез, Зур Чиркли авылы урта мәктәбе укытучысы Рафикова Сания Әдгам кызына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый, дип язганнар 5нче Б сыйныф укучылары һәм ата-аналар. Башлангыч сыйныфны тәмамлагач, әле курка-курка гына мәктәпкә килдек. Безнең күңелләрдә тик бер сорау: киләчәктә сыйныф җитәкчебез кем булыр? Зур кызыксыну һәм түземсезлек белән укытучы апабызны көтә башладык. Ниһаять, ул килде. Сыйныф бүлмәсе әйтерсең кояш нурлары белән тулды. Укытучы өстәле янына барып басты да безнең белән танышты һәм үзе артыннан җитәкләп белем дөньясына алып китте. Шушы бер күрүдә үз иткән, якын күргән, яраткан кешебез безнең укытучыбыз һәм сыйныф җитәкчебез Сания апабыз булды. Беренче көннән башлап укытучы апабыз безне укучыларын үз канаты астына алып, гомерен безне укытуга һәм тәрбияләүгә багышлады. Ниндидер мөгъҗизалар көткән күңелләргә ачкыч таба белә. Ул һәр вакыт ягымлы итеп елмая, шул ук вакытта таләпчән булуын һәм кырыслыгын да күрсәтергә өлгерә. Без аны беренче мизгелдән ук аңларга өйрәндек. Ул һәр яктан да безгә үрнәк. Аның үз-үзен тотышына, матур итеп сөйләвенә, искиткеч зәвыклы итеп киенүенә, төз итеп атлап йөрүенә дә сокланабыз. Сания апа безгә карата киң күңелле, гадел, искиткеч сабыр. Ул безнең белән бергә шатлана да, көенә дә. Көнне төнгә ялгап, безнең язмыш өчен борчылып яши. Намуслы, кешеләргә карата шәфкатьле, мәрхәмәтле булырга өйрәтә. Һәр беребездә белем алуга аңлы караш, үз көченә ышаныч уята. Дәресләрдә һәм дәрестән тыш чараларга әзерләнгәндә дә һәр беребезнең табигать тарафыннан бирелгән сәләтен ачарга, үстерергә тырыша. Һәр кайсыбызны шәхес итеп күрә белә. Биергә, җырларга, сәхнәләрдә чыгыш ясарга өйрәткәндә без аның шул кадәр күп белүенә гаҗәпләнәбез. Төрле бәйгеләрдә, ярышларда, бәйрәмнәрдә сыйныфыбыз һәр чак алдынгылар рәтендә. Чөнки безнең Сания апабыз тынгысыз йөрәкле, уңган, булган, тырыш, заманча итеп рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләү дәверендә 40 ел буена Сания апа балаларга белем һәм тәрбия генә түгел, үзенең йөрәк җылысын да бирә. Тормышны танырга, авырлыкларны җиңәргә, ялгышларны вакытында төзетергә өйрәтә. 20 яшендә мәктәп бусагасын укытучы буларак атлап кереп, бүген дә ул үзенең икенче гаиләсе булырга өлгергән коллективыннан аерылмый. Ә бит аның үзенең гаиләсе дә таң калдырырлык. 10 бала арасында туып үскәнгәме, Сания апа аеруча зур гаиләне ярата. Шуңа да үзенең балалары, оныклары өчен өлгер әни һәм яраткан әби буларак та яшәп килә. Укытучыбызның барыбызны да тигез күреп, яраткан йөрәге безгә бәхет, изге теләкләр тели. Безнең өчен ул һаман да шул ук янып, балкып торган белемле укытучы. Әниебез урынына күреп яраткан сыйныф җитәкчебез. Бүген хөрмәтле укытучыбыз үзенең туган көнен билгеләп үтә. Без аны бу шатлыклы бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз һәм әлеге тапшыру аша изге теләкләребезне җиткерәбез. Кадерле укытучыбыз Сания Әдгамовна, йөрәгебездәге изге теләкләребез, күңелебезне биләгән ярату һәм соклану хисләребез бүген сезгә котлау булып барып ирешсеннәр. Яз кояшы кебек безнең күңелләрне җылыткан олы йөрәгегезгә бер кайчан да кайгылар килеп кагылмасын.
Сыйныфыбызда һәр кешегә дә матур итеп карый белгән күзләрегез яшьләнмәсен. Бөдрә чәчләрегезгә аклык кунмасын. Ягымлы йөзегездән бер кайчанда елмаю сүрелмәсен. Барыбызга бер генә, белмим, ничек өлгерә, үзе шундый сөйкемле, нәк әниебез шикелле. Шат йөзле укытучым, күңелемә иң якын, кеше ул шуның өчен, ул минем укытучым. Шатлыгыма сөенә, кайгым булса көенә, кемдә гыйлем өләшеп илтә белем иленә. Кадерле укытучым, аннан галим бер кемдә юк сыман шуның өчен, ул минем укытучым. Кырда иен иксәм дә, галим булып китсәм дә, ул булыр гел уемда, маяк булыр юлымда. Сөекле укытучым, аңарга мин гомергә бурычлы шуның өчен, ул минем укытучым. Хөрмәтле Сания Адгамовна, юбилеегыз мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yıllar үтә, искә төшә, шаулы мәктәп йыллары. Укытучым сезнең яныга алып кайта уйлары. Укытучым сезнең яныга алып кайта уйларым. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Бик яратып ачтыгыз сез катлаулы фән серләре. Армый талымый яуладык без биек белем үрләре. Армый талымый яуладык без биек белем үрләрен. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Белемиле ачкычлары бар бит сезнең кулларда. Сез кабызган якты утылар маяк кебек юлларда. Сез кабызган якты утылар маяк кебек юлларда. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә.